Шешилше йофраклары соргая. Сибиргә вообще суның давлениесе юк. Төзүче бакчачылыгында сусыз интегәләр. Ношар ис һәм тараканнар. Карабельная урамындагы 15-нче йортта яшәүчеләр күршеләреннән уңмаган. Инде шелтерәп акмый. Сразуче табылыр бәлки, сразуче. Шебия урамындагы шишмә ташландык хәлдә. Игелек эшләү изге гамәл. Списокларын биргән ик, Аллага шөкер табылды кеше. Бик мәрхәмәтле. Россия депутаты Түбән Камалларны Туган як газетасына яздыра. Күлкі дин тапшыруының яңа шығарылышы. Яңылықлардан соң да біздің каналда қолығыз. НТР каналы үз ішін дәуамите, сіз яңылықлар тапшыруын қуарисы студияда Раушан Есибатова. Хайырлы кеш. Бүгін Россия президенті Владимир Путин қотнашында туры элемте өтті. Дәулет башлығы 4 сағат дауамында халық сұрауларына жауап берді. Барлығы 2 миллионнан артық мүрәжәғат қабыл етілі. Шуларының бірсін Түбән Камалар юлы. Шәрдәшләр Шәбия урамындағы юлының жимірік үлішіне зорлана. Дәлел боларақ фотода жіберәләр. Хакимет өкілләрі білдіргенше, Уахитов проспектынан спорт урамына қадәрге квартал ішіндегі участок Цикляндру, Татарстан Республикасы район үзәкләренең һәм шәһәрләренең асфальт, бетон, үслекле юл шелтәрен ремонтлау программасының башлангыч планына кертелгән. Эшләр 2022 елда башкарылачак. Участоклары төзүче бакчачылык ширкәтенә караучылар суның юнләп килмәвенә зарлана. Кишерлі хужалары жилек жимеш ешілшелеріне яқшылап су себе алмайлар. Бұлай да санаулы күнлерде гіне келген су яқшылап ақмы диялар. Нәтижеде түтелері кипкен, толырақ алдағы материалда. Нина Пасаженкова түтелеріне суны күшкіне гіне шилек білен себе. Шынки су бақшашылар үшін алтынға тең. Аны отнасына бірнеше тапқырғына берелер, шында дауыл яқшылап ақмай. Бір бочка тұлсын үшін бірнеше күн күтерге керек. Мене бүкіндерді, бөсі күндерді су йок. Мене бүтін күші сусыз интеге. Сибірге вәпші суның давленесі йок. Мене шул вапросына решетесіндер еді. Шуны күтіп отырабыз, мене шушында. Хәзерге вакытта су төзүчеләр бакчачылыгының 4 урамында юк. Бакчада яшәүчеләр суны бераз җыеп өлгерсәләр, кишен генә төшүчеләр түтәлләренә су гомумән сибә алмый икән. Шуңа да корыган түтәлләр аз түгел. Бүген белгечләр яңа көчле насос куя башлаганнар. Төзүче бакчачылык ширкәте вәкилләре белдерүенчә, су инде бу җомганы ук яхшылап киләчәк. Карабельная урамындағы 15-нче йортта яшәүчеләр күршеләреннән уңмый. Йортта торучылар белдерүенчә, подъездларның берсендәге 4-нче катта яшәүчеләрнең фатирларыннан һәр вакыт ношар ис килә. Ә ишекләрен ачсалар, тараканнар йөгереп чыга. Фатирларына кондалалар да ияләшкән икән. Билгеле булганча, биредә бер гаилә яши. Өстәвенә 20-гә якын песи тотулары билгеле. Безнең төшерү төркеменә алар ишекне ачмый. Тракоммуналь хуҗалыгы дәресендә белдерүләренчә, башта урынга чыгып тикшерү уздырырга кирәк. Әгәр дә алар фатирларын җыештырмый икән, киләчәктә эшке эшләр идарәсенә мөрәҗәгать итәргә туры киләчәк. Тукай урамындагы 33-нче һәм 35-нче йорт янындагы юлны цикләндерәләр. Бу вакыйганы йорт яшәүчеләре күптәннән көтә, чөнки юлның исеме генә калды дип белдерә узып баручылар. Айрыша яз көннәрендә кыен булган чокыр чакырларда соз су җыелып яткан. Әйтергә кирәк, цикләндерү безнең ишек алды республика күләм программасы кысаларында алып барыла. Биредә машина куй урыннары һәм балалар мәйданчыгы да булачак. Территориаль иштимағы үзедері жетекшісі білдіруінші, үшілеріні 30 октябрға қадар тәмамлайшақлар. Суын іші болмай, деп зорлана Түбән Камалылар. Сөз Шәбия урамындағы шишмә турында бара. Элек аннан кіші ізі үзілмәсә, хазір әлігі территорияге көз яшләрсіз қорап болмайды кішілер. Сербия урамында шишмә бар иде. Аны вакытында
Шамил Хасенов шишме турында өткен заманда сөйлей, хазір береде пластик шишелер, машина тегірмешлер, оғаш бұтақлар аунап ята, суы да тынчыған, оны шистартырға керек. Бәлкі, сәуі администрация сіма, несек бұсара, оның үлен, нетмес мекен ма? Занимайын жетмес мекен оның үлен? Бәлкі, оны, етуші, тұрызушы, табылыр бәлкі, шистартушы. Он йылап инде шишме тошланды хәлдә Роспотребнадзор белгечләре кисәтә, суы да эшәргә яраксыз. Тора коммуналь хуҗалыгы департаментында хәбәр итүләренчә, территория якын көннәрдә җыештырылачак. Вакыйга барышын күзәтеп барачакбыз. Гөлия Нигъмәтуллина, Рафаил Рәкипов, НТР яңалыклары. Әгәр сезнең дә сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз. Аның номеры 8917-90-76-077. Икеменде егерме бренчи елны икенчи яртысында Туганьяк газетсын 2000-нен артык түбән камыл алачак. Шулар арасында инвалидлар җәмгыяте вәкилләре дә бар. Егерме кешене Россия Дәүләт Думасы депутаты Олег Морозов яздыра. Шулай итеп ул хәйрия акциясендә катнаша. Аның үрнәгенә башкалар да кушыла. Хәбәршебез видео язмасы әнә шул хакта. Инвалидлар жемгыяты вәкилләре Туганья газетасының электрон варианты оша шәһәр һәм райондағы яңалыклар белән танышам. Киләсе ярты йылда исә алар татар телендәге басманы кулға тотып укуның тәмен тоя алачак. Әлеге мөмкинлекне Олег Морозов бүләк итә. Россия Дәүләт Думасы депутаты хәйрия акция кысаларында 20 кешене яздыра. Минем жемгыяттә 1000-нән артык кеше тора, әмма аларның 700-ләре мөселман. Олар бик яратып оқилар туған яқыны, сұрап тұралар, но гүлігіне де мүмкіндік еқи оларын яздырыға. Міне списықларын берген ек, Аллаға шықыр табылды кіші, бик мәрхәмәтлі. Морозов Олег Викторович. Олег Морозов үрнегіне башқаларды қушылан хайри акциясында шмәккер Рафис Мұстафин, Мәскеу татарлар штабы жетекшісі Рестам Жамалиев, бақшашылық шеркеті рейсі Ильхам Булатов, Полиметал Инвест НК жемғайты жетекшісі Валерий Иванов, Узек мәшіті, бірінші ПТП генераль директоры Мұрат Ғоли Ахметов тақатнашан. Олар көп болалы ғойлелеріні, ветеранларыны, мұқтажыларыны, физик мүмкінліклері шеклі һәм онкология ауруынан сауығып келуші түбән камыларыны халық арасында танылу алған басмаға яздырам. Мен инвалид бит инде. Бәз генә пенсиядәге кыйбат бит бабай торы. Шул нитеп бу половинкага мен әйтәм язмыш атыр әле. Обещать иткәнем әйтәм Резиле Закировна. Мен әйтәм мені яратау, мені ташламай. Ғұмырға ішен сау ғана болсын, мен әйтәм ішләсін. Мен анда әкиетлер де ұшы білдірулер ұшы. Анда бүтін міне барлық керек яратыны язалар барсында. Мұқтаж түбән камыларына газеталы бұларға ярдәм итушілер есімлігіне күрешінер жемғаяты да кірі. Оларының туған яқ білен дослы көпірі нықлы. Әгер әліге қадар татар тіліндегі басмаға язылырға үлгірмеген болсағыз, ұбыршылмағыз. Мұның үшін ілімте бүліклеріне мүрежіғат етерге керек. Дұрыс, бұл шырақта газета август ойынан келе башлайшақ. Альбина Вәлиева, Илья Челнаков, НТР Йонклары. Яңалықлардан соң Мұнша Ташы юмор һәм сатира театры төшерген Көлкедин тапшыруын карарға тәкъдим итәбез. Бүген анда сөз Татарстан Республикасының атказанган артисты Искендер Мытығулла турында барачак. Артист ижат юлы турында сөйләячәк, һәм әлбәттә инде аның кызыклы чыгышларын да күрә алырсыз. Кураға бер капчык песок, 13 төрле конфет, шупра, песок. Барысында ап қайтығыз, жай бойы бағаларығыз жата, бір нәрсе ап қайтмейсіз, менде әндірей қазналары жоқ. Пока, хош, қобыра. Әгер сізге яңалық ұшаса, есе көрмей қалсағыз, бұршылмағыз, біздің тапшыру кешке 11-де хам ертенгі сағат 6-да қобатлап көрсетілі. Шығарылышлар Инстаграм шілдеріндегі НТР Татарлайф аккаунтында да орнаштырылып бара. Бүгінгі әміне шулар, есен сау болығыз, яқынларығызны хәм өзігізні сақылағыз коронавирустан прививкі ясатығыз.
Иртеге 1 июльде Түбән Камада озышан болытлы һава торышы көтелә. Көндез 27, төнлә 17 градус жылы булачак. Синоптикларның фаразларына караганда, алдағы күннәрдә дә температура бераз сүрелеп 25-22 градусны тәшкил итәчәк.